Hayırlı irte, ilinin tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, stüdiyada Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılışta. Edebi yıl yumgaqları Tatarstan Yazıcılar Birliği yıllık işe netice yasadı. Soğuna siz mi deyip soruyorsunuz? Tatarstan Milli Muzeyinde ısır şırına koragan eksponatlar көргезмесі açıldı. Bolalar hüner oluştura Soba rayonunda mektep okuşuların televizyonda işlev sirlerine üreteler. Республика президенті Рүстем Минниханов гадәттәгечә журналистлар белән очрашуда узып баручы елга нәтиҗәләр ясады. Очрашу Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта үтте. Төп темалар мобилизация, Татарстан сугышчыларының гаиләләренә ярдәм итү, Казанда яңа җәмигъ мәчете төзү. Барысы турында тулырак киләсе язмада. Халыкара һәм Россия күләм форумнар, эшлекле очрашулар, киңәшмәләр, кыскасы Татарстанның еллык казанышлары видео язма аша тагын бер кат күздән кичерелде. Икътисади юнәлеш сүз белән генә түгел, эш гамәлләр белән расланган. Алга таба да дәвам итәргә кирәк дип йомгак ясады Татарстан президенты. Нужны новые решения, новые поставщики, но и самое главное, в этой ситуации мы должны надеяться на себя. Элешчә мобилизацияләү һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү көнүзәк темаларның берсе. Һәр үтенеч исәптә. Бүген видео хәбәр аша Алга һәм Тимер батальоннары волонтерларынан да үтенечләр һәм рәхмәт сүзләре җиткерелде. Татарстану спасибо только. Мәгълүм булганча, Татарстан Лисичанск шәһәрен шифлыкка алды. Мөһим мәсьәләләр элешчә хәл ителеп килә. Шаг за шагом идем, и будем идти вперед, будем помогать. Ну и самое главное, люди возвращаются в свой город. Хотя еще линия фронта близка. Очрашу барышында журналистлар җәмигъ мәчете кайчан төзелә башлаячагы турында да кызыксынды. Один проект, он более современный, второй проект, классический. Но в ближайшее время мы все решения примем. 2023 ел милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Рөстәм Минниханов фикеренчә, бу барлык татарстанлылар өчен дә мөһим. Очрашу азагында журналистларга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Татарстан радиосы шеф-редакторы Рәзин Нуруллин, Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медален, Россия телеканалы корпункт мөдире Станислав Назаров ТАССРның 100 еллыгы медален алды. Мөршидә Җихан Алмаз Хакимов, Татарстан яңалыклары. Казан яңа ел бәйрәмнәрен үткәрү өчен иң уңайлы шәһәрләрнең исемлегенә керде. Татарстан башкаласы кунаклар саны буенча да даими рәвештә алдынгылар рәтендә. Бу елда туристлар күп булыр дип көтелә. Елдагыча бәйрәмнәргә әзерлек тулы куәтенә дәвам итә. Шулай ук шәһәрнең ничек эшләячәген дә аңлаттылар мэриядә. Беренчедән, яңа ел төнен бергәләшеп 2 мәйданчыкта билгеләп үтәргә мөмкин булачак. Ягъни Кәсә янындагы Төп Чыршы һәм Черек күл паркындагы шугалакта бәйрәм программасын вәгъдә итәләр. Яңа ел төнендә Казанда җәмәгать транспорты төнге 2-гә кадәр эшләячәк. 1 гыйнварда автобуслар, трамвайлар, троллейбуслар иртәнге 8-нче яртыда эшли башлый. Метро исә иртәнге сәгать 6-да ачыла. Шәһәрдә тәртипне 500-гә якын хукук хезмәткәрләре саклаячак, 600-дән артык төрле мәдәни чаралар уздыру планлаштырыла. Шуның 170-е саф һавада, калганнары мәдәни үзәкләрдә, театрларда. Иң масштаблысы Үзәк Чыршы янындагы күңел ачу тамашасы булачак. Анда бәйрәм программалары 5 гыйнварга кадәр дәвам итә. Яңа ел өстәлендә нинди ризыкларга ешрак өстенлек бирелгәнен белгечләр халыкның бәйрәм алдыннан сатып алган ашамлыкларына карап билгеләгәннәр. Гадәттәгечә күпчелекнең яңа ел өстәлендә шуба салаты булачак, 2нче урында оливье, җиңүчеләр эшлеген Цезарь салаты йомгаклый. Билгеле, бу стандарт җыелма, кайбер төбәкләрдә башка төрле ризык әзерлиләр. Мәсәлән, Түбән Новгородта тавык белән татлы борыш белән салат әзерләячәкләр, Чиләбедә тавык итен кипкән ипи белән катнаштырсалар, Мәскәүдә краб салатына, Волгоградта медиялесенә өстенлек биргәннәр. Узган атнада башкалабызда авыл хуҗалыгы ярминкәләре тәмамланды. Шәһәр халкы яңа ел өстәленә азык-төлек белән тәэмин ителде дигән сүз. Агросәнәгать паркында әле ярминкәләр шимбә көннәреннән тышта бара. Сәүдә киштәләрендә нигездә җирле җитештерүчеләр һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар. Алдагы видеоязмабызда инде күп еллар яшелчә җитештерүче гаилә турында.
Кәбестә һәм гөмбә тозлау белән бу гаиләдә инде берничә буын шөгыльләнә. Наталья Валегованы йөзләгән тозлык сыйлар яратучы белә. Әнисе 40 елдан артык кәбестә тозлау белән шөгыльләнгән. Бу урында Наталья инде 4нче ел. Башкала базарларының берсен япканнан соң бирегә күченә. Моның өчен кәбестәнең яхшы сортын сайлап алу һәм берничә мөһим алымны куллану кирәк. От сорта, от соли. Сорттан, тоздан һичшиксез таш тоз булырга тиеш, күп әйбердән тора. Ит тарттыргыч аша үткәреп көрәндә салабыз. Җитештерү эшендә аңа әти-әниләре, ире һәм 2 улы булыша. Сатып алучыларның өзелгәне юк. 40 лет мама торговала. 40 ел буе әни базарда сату итте. Үз сатып алучыларыбызның балалары, оныклары килә инде безгә. Кәбестәдән тыш без гөмбә белән дә шөгыльләнәбез. Барлык гөмбәләрне үзебез җыябыз, тозлыйбыз. Наталья кебекләр монда күп. Тикшереп торучы хезмәтләр азык-төлекнең сыйфатын җентекләп күзәтеп тора. Бу Россиянең иң зур сәүдә мәйданчыкларының берсе. Килүчеләр күргән әйбер бөтен территорияның 5тән 1 өлеше генә 50 000 квадрат метрда 18 эшкәртү цехы урнашкан. Алар 700дән артык төр әйбер җитештерә. Еллык күләм 3000 тоннадан артык. Монда икмәк пешерәләр һәм кондитер эшләнмәләре җитештерәләр. Төп заказчылар кафе, рестораннар һәм кибетләр. Пастила без сахара. Татар ярминкәләре нигезендә җиләк җимеш кагы, шикәрсез печенье, барысында торгызып, милли азык-төлек традицияләрен яңартабыз. Не жалуемся, как говорится, процесс идет без остановки. Якында гына кайнар аш әзерлиләр. Ашлар, ит һәм балык, камыр ризыклары ашханәләргә һәм заказлар буенча таратыла. Һәр предприятиенең диярлек сәүдә залында үз урыны бар, әмма төп продукция Татарстанның шәһәр һәм районнарына китә. Здесь, наверное, впервые... Монда беренче тапкыр бер түбә астында күп функцияле урын оештырырга тырыштык. Берничә функциональ зона бер урында. Бу склад, эшкәртү, сәүдә итү, төрле инфраструктура. Фермерлар, шәхси ярдәмче хуҗалыклар һәм аграр предприятиелар шәһәр халкына ит, сөт, яшелчә, казылык һәм сөт продукциясын тәкъдим итте. Белгәнебезчә, барлык товар да үзебездә җитештерелә. Агросәнәгать паркының ачык мәйданчыгында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов та булды. Хочется сказать нашим районам огромное спасибо. Районнарга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Инвесторларга Саба районы, Нурлат, Балтач районнары катнаша. 4нче рәттә инвесторлар үз продукцияләре куелган. Халык бик шат. Яңа ел истәләренә яхшы продукция алалар. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бу көннәрдә Татарстанның Милли музейында СССР 70 еллык тарих дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Биредә Совет чорының 400дән артык экспонаты тәкъдим ителде. Аларның күбесе музей фондларыннан беренче тапкыр чыгарыла. Күргәзмә киләсе елның 1 мартына кадәр дәвам итәчәк. Экспонатларның кайберләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. СССР 70 еллык тарих күргәзмәсе Совет лидерлары чорын Лениннан Горбачев һәм Ельцинга кадәр елларны чагылдыра. Экспонатларның күбесе музей фондларын берничә дистә ел ташламаган. Аларның күбесе әлбәттә инде безнең плакатларда, фоторәсемнәрдә, фотосурәтләрдә чагыла. Биредә без әлбәттә инде иң алдынгы юлбашчыларны улы Ленин СССР башланы безнең нигезләнүгә оештырып йөрүчеләрнең берсе була. Сталин белән бәйле Брежнев һәм әлбәттә Ельцин һәм Шәймиев чорларына багышланган материаллар. Масштаблы күргәзмә алдыннан музейның бөтен заллары да бушатылган. Биредә шулай ук Союз республикаларының герблары төшерелгән СССР байрагы, репрессия корбаннарын реабилитациялау турындагы указлар, Владимир Ленин мавзолейның альтернатив проекты белән плакат, шүрәлек конфет төргәкләре, Васильева пыяла заводының дефицит эшләнмәләре, Спартак фабрикасының ферма кибете киштәсе витринасы һәм башка экспонатлар да лаеклы урын алган. Сәяси һәм икътисади үсешкә шулай ук аерым игътибар бирелә һәм шулар арасында иң беренчесе ул яшь буынны, киләчәк буынны безнең коммунистик идеологияларда тәрбияләү. Әлеге юнәлешкә безнең пионер, октябрятлар оешмалары һәм әлбәттә инде коммунизмның терәге булган, коммунистларның терәге булган ул комсомоллар хезмәт итә. Аларга шулай ук аерым бүлек безнең багышлана. Әлеге күргәзмәне безнең 90нчы елларда барган вакыйгалар, СССРның таркалуы белән бәйле вакыйгалар багышланган бүлек тәмамлый һәм биредә төп экспонатларның берсе ул Минтимер Шәймиевның кайчандыр эш кабинетын бизәп торган кабинет җиһазлары.
Әйтергә кирәк, әлеге проект Советлар Союзы төзелүгә 100 ел тулуга багышланган. Ленин төрбәсе альтернатив проекты, Татарстанлыларның Сталин белән уникаль фотосы, кукуруз утырту эндәмәләре белән Хрущев плакатлары, Совет стилягысы саксофоны, буларның барысында күргәзмәдә күрергә мөмкин. Советлар Союзында яшәгән кеше балачагын һәм яшьлек елларын искә төшерәчәк. Ә яшьләр чын ачыш ясар, чөнки СССРдагы тормыш бүгенгә охшамаган. Ләлә Зайнуллина, Руслан Мәбәрәкшин, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Яңа ел алдыннан Саба районында Әллүки һәм Шатлык балалар бакчасына йөрүче сабыйлар Саба телевидениесында кунакта булып кайтты. Әлеге күңелле очрашу бала һөнәр дип исемләнгән проект нигезендә оештырылды. Сабыйлар радио, телевидение эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук үзләрен оператор, алып баручы һөнәрләрендә дә сынап карадылар. Бала һөнәр проектының максаты иң беренче чиратта балаларда һөнәрләр турында күз алу булдыру. Районда эшләп килүче оешма предприятиеләрдә әлеге проектка кушылып, үзләрендә эшләүче һөнәр ияләренең хезмәте белән таныштыра. Саба дулкыннары телерадио компаниясе да бу проектта катнаша. Радио һәм телевидение белән танышыр өчен район үзәге байлар сабасында эшләп килүче Әллүки һәм Шатлык балалар бакчаларына йөрүчеләр килде. Балаларга үзләрен әлеге һөнәрләрдә сынап карарга мөмкинлек тудырылды. Шатлык балалар бакчасы Зурлар төркеме балалары белән сентябрь айыннан бирле шушы бала һөнәр проектына йөрибез. Әти-әниләр бу проектны үзләре дә бик шаттылар. Без бит инде аларга фотографиялар җибәреп барабыз. Алар инде бик шат. Шушылай балаларны, шушылай итеп һөнәрләр белән якыннан таныштыру аларга бик ошады. Әлеге проект буенча килүче балаларга Саба дулкыннары телерадио компаниясында барлык шартлар да тудырылган. Һөнәрнең нечкәлекләре турында тулырак күз алу булсын өчен балалар сөйләп тә, бер-берсенә сораулар биреп, интервью алып та карыйлар. Иң активларга ахырда проектның акча берәмлеге барыслар тапшырылды. Безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе районыбызда бала һөнәр проекты башлану белән 2019 елда ук бик кушылды. Дөньяда һөнәрләр күп, кечкенәдән үк аларның һәрберсе турында белеп үсү балаларның алдагы тормышында бик кирәк һәм файдалы булыр дип ышана оештыручылар. Алия Галиуллина, Гөлназ Гатауллина, Разин Нигматов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Ел азагы, димәк, нәтиҗәләр ясар вакыт. Барлык өлкәләрдә дә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясап, киләчәккә максатлар куярчак. Агымдагы елның соңгы атнасында гадәттәгечә республика парламентында быел башкарган эшләренә нәтиҗә ясады. Бу турыда тулырак парламент хәбәрләрендә Алия Галиуллина таныштырыр. Парламентарийлар Дәүләт Советының көзге сессиясын төгәлләде. Финал утырышының төп закон проекты республика конституциясына үзгәрешләр кертү. Аның нигезендә Татарстанның югары вазифаи затының яңа исеме Татарстан Республикасы башлыгы Рәис раслана. Закон проекты өчен депутатларның эштән берилеше тавыш бирде инде. Муниципалитетлар республика үсешенә зур өлеш кертә, яңа проблемаларны шишәргә ярдәм итә. Бу хакта муниципаль берәмлекләр советының 17нче съездында Рөстәм Миңнеханов белдерде. Районнар, авыл җирлекләре башлыклары, җирле советлар депутатлары аларның эшчәнлекләре турында хисап тыңлады. Бу фикер алышуны озак көттеләр һәм дискуссиягә әзер тордылар. Дәүләт Советы Президиумы республика конституциясын үзгәртү буенча карар проектын депутатлар карауына кертте. Документ бер тавыштан профильле комитет тарафынан хупланды. Сүз төбәк җитәкчесенең атамасы турында бара. Парламентарийлар үз позицияларын дәлилләде, республиканың хәзерге һәм тарихи үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Фикер алышулардан соң сүзне Рөстәм Миңнеханов алды. Президент барысына да намуслы фикерләре һәм ярдәм сүзләре өчен рәхмәт белдерде. Әмма шул ук вакытта карар җиңелләрдән булмаса да кабул ителергә тиешлеген билгеләп үтте. Если бы мы вот так равнодушно относились, это было бы это очень плохо. То, что вы эмоционально, то, что вы переживаете, доносите позывы, которые идут от ваших избирателей, это нормально. Но вы должны понимать следующее. Сегодня мы во всех проектах федеральных участвуем. У нас сложились прекрасные отношения с руководством страны, с правительством. Наши коллеги в правительстве России работают. И, конечно же, это дорого стоит. Татарстан сегодня один из благополучных территорий. Минтимер Шаймиев әйтеп үткәнчә, Татарстан 5 елга якын республиканың югары вазифаи затының исемен мөстәкыйль рәвештә билгеләү хокукын яклаган. Әмма бүген вазгыять башка карарлар таләп итә. Во главе
Это сегодня сплоченность и единство в целом Российской Федерации. То, что я ознакомился, я думаю, это для данной ситуации это приемлемо. Спасибо, Митя Мишель. Мәгариф һәм фән министрлыгында онлайн режимда ата-аналарның республика советы утырышы узды. Анда профильле министрлыклар һәм ведомстволар, мәгариф идарәсе органнары вәкилләре, сыйныф җитәкчеләре һәм ата-аналар җәмәгатьчелеге вәкилләре яшь буынны тәрбияләүдә гаилә кыйммәтләренең ролен күтәрү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Утырышта Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Мәктәпнең төп бурычы балаларга тәрбия бирү һәм укыту, чөнки тәрбияне укудан айырырга мөмкин түгел дип билгеләп үтте Мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин. Профильле министрлык башлыгы ассызыклаганча, мәктәп һәм ата-аналар арасында диалог төзү бик мөһим. Нәкъ менә шул максаттан 2020 елда Мәгариф һәм фән министрлыгы каршында ата-аналарның республика советы төзелде. Фәрит Мөхәммәтшин Россия галиме, Россия фәннәр академиясе академигы Валерий Чарушинга органик химия өлкәсендә зур өлеш керткән өчен Владимир Марковников исемендәге халыкара премиясын тапшырды. Бүләкләү тантанасы Татарстан фәннәр академиясендә узды. Үз чыгышында Фәрит Мөхәммәтшин күренекле галимнәр, танылган Казан фәнни мәктәпләре вәкилләре истәлеген мәңгеләштерү зарурлыгын билгеләп үтте. Алар арасында танылган рус химигы Владимир Марковников та бар. Ул тантананың төп кунагына Владимир Марковников исемендәге халыкара премиясы лауреаты Валерий Чарушинга 60-тан артык патент булдыру, дару, вируска каршы һәм шишкә каршы препаратлар алу технологияларын булдыруда саллы катнашуы өчен рәхмәт белдерде. По достоинству оцененный труд этого выдающегося ученого, еще и удостоенного этой нашей награды. Неудивительно, что сегодня в Татарстане, что эта награда и этот человек получает эту награду, поскольку Татарстан имеет мощную научную школу, многовекторную экономику, высокий промышленный потенциал. Сәүдә сәнәгать палатасында ел инженеры 3-нче республика конкурсында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Машина төзелеше, радиоэлектроника, нефть һәм газ сәнәгате, транспорт, агропром һәм халык хуҗалыгының башка тармакларының иң яхшы инженерлары дипломнар һәм сертификатлар алды. Җиңүчеләрне котлап Фәрит Мөхәммәтшин мондый кадрларга ихтыяҗ зур булуына игътибар итте. Республика һәм Россия икътисады үсеше өчен күп еллар дәвамында югары квалификациялы инженерлар әзерли торган уку йортларына рәхмәт белдерде. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. 70-тән соң тормыш башланагына. Моны үз мисалында Түбән Кама районыннан Рәхимә Газизова дәлилли. Ул төрле республика һәм шәһәр күләм бәйгеләрдә катнашып, алдынгы урыннар яулый. Шуларның иң дәрәҗәлесе Болгар радиосы оештырган Җырла милләт, Җырла республика конкурсы. Аннан алган тәэсирләре белән Рәхимә апа Түбән Камада хәбәрчебез Рушания Сибатова белән дә уртаклашты. Жырлап киттең. Жер аның тормыш юлдашы, моң сердәше Рәхимә Газизова үзенең табигый тавышы белән халык мәхәббәтен яулый. Болгар радиосында узган Җырла милләт, Җырла республика конкурсы моңа ачык мисал. Якташыбыз хәвәскәр башкаручылар арасында җиңү яулый. Шунда итеп, матур итеп, истәлеккә калды, җырлар җырлап, сөйләшеп кайттык. Түбән Камла Альфия Авзалов һәм Илһам Шакировны тыңлап үсә, аның күңеленә күбрәк татар халык җырлары якын. Нәкъ шуларны башкарып Рәхимә Газизова республика һәм шәһәр күләм бәйгеләрдә дәрәҗәле урыннар яулый. Мисал өчен Лейся песня, Поющая волна, ретро җырлар башкаручылар конкурслары. Минем яшь чакта җырлап йөргәнем хыялым бар иде. Менә 70-кә җиткәндә тормыш кашты хыял. Хәзер җырлап та була, йөреп тә була, үз иркемдә дигән кебек. Рәхимә Газизова ирешкән уңышлары белән горурлана, алга таба да җыр минем юлдашым булачак ди ул. Рушания Сибатова, Татарстан яңалыклары. Буа районында гүзәл туган телем дип исемләнгән төбәк семинары узды. Әлеге чара халыкларның телләрен, традицияларын һәм мәдәниятләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән. Биредә төрле өлкәләрдән 35 тәрбияче катнашты. Теманы Буадагы хәбәрчебез Алсу Самигуллина дәвам итә.
Үзен туган телем региональ семинары балалар бакчасында тәрбияләнүче сабыйлар әзерләгән тамаша белән башланып китте. Туган телгә хөрмәт һәм аны белергә теләү бала чактан ук тәрбияләнә күп милләтле районыбызда. Төрле халыкларның милли киемнәрен тәкъдим итә балалар семинарда катнашучылар хозурына. Сабыйлар АБВКД бакчасында эшләп килүче Идел буе халыкларының бизәкләре театр студиясенә йөрүчеләр. Бүгенге тәҗрибә уртаклашу семинарында Гүзәлия Хәсәнованың төп булышчылары алар. Мы очень часто с детьми выступаем на... Балалар белән муниципаль, республика һәм ил күләмендә үткәрелүче бәйгеләрдә еш катнашабыз. Призлы урыннар яулыйбыз. Иң мөһиме, алар үзләре барысы белән дә кызыксына, теләп катнаша. Для того, чтобы переход был плавным... Светофорик балалар бакчасы тәрбиячесе Лилия Мөхәммәтҗанова мультфильмнар ясау буенча мастер-класс күрсәтте. Мәктәпкәчә белем бирү оешмасында мультстудия уңышлы гына эшләп килә. Пластилиннан төрле фигуралар ясап, кадрлап төшерү методы кулланып, балалар кыска метражлы мультфильмнар ясау серләрен үзләштерәләр. Для того, чтобы получить 1 минуту готового мультфильма... 1 минутлык әзер фильм ясар өчен 60 фото төшерергә кирәк. Мультфильм ясау процессы берничә көннән берничә атнага кадәр сузылырга мөмкин. Семинарда республиканың төрле районнарыннан һәм күрше өлкәләрдән 35 тәрбияче катнашты. Чараның төп максаты төрле милләт халыкларының телләрен, мәдәниятләрен саклау һәм үстерү буенча тәҗрибә уртаклашу. Наш детский сад в этом году получил грант на 500 тысяч. Безнең балалар бакчабыз быел 500 мең сумлык грант отты. Проект халыкларның телләрен, традицияләрен, мәдәниятләрен саклау һәм үстерүгә юнәлтелгән иде. Грант кысаларында бу юнәлештә бик күп чаралар оештырылды. Бүгенге семинар йомгаклау булып тора. Моннан тыш Светофорик базасында туган телем иркә гөлем түгәрәге әлеге юнәлештә актив эш алып бара. Халыклар көн күреше мәдәнияте музеенда дәресләр оештырыла. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Һәр елны декабрь айында Татарстан язучылар берлегенең Тукай клубында әдәби ел йомгаклары җыелышы үткәрелә. Ул быел да булып узды. Берлек бүлекләренең әдәби ел йомгакларына багышланган җыены Әлмәттә һәм Чаллы шәһәрләрендә дә оештырылды. Йомгаклау утырышында Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Җыелышны алып баручы Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла елның югалтулары, соңгы елларда вафат булган каләмдәшләрен санап узды. Җыелган язучылар әлеге мәрхүмнәрне 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Безнең берлек белән эшләнгән тыгыз элемтәдә конструктив мөнәсәбәтләребез, минем уйлавымча, шактый сораулар быел чишелде. Җыелышны Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин дәвам итте. Ул ел дәвамында уңышлы эшләп килүче иҗатчыларны тәбрикләп, төрле дәрәҗәдәге бүләкләр тапшырды. Шулай ук тәбрикләү сүзе белән Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров та үзенең сүзендә Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай бүләге лауреаты Рәдиф Гаташның иҗатын олылап, кайнар кытлады һәм бүләк тапшырды. Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла талантлы иҗатчыларга Татарстан язучылар берлегенең таныклыкларын тапшырды. Әдәби ел йомгаклары ул инде менә бик электрән килә торган ул безнең бер матур традиция. Чөнки берлек карарга кирәк, әдәби елга йомгаклар ясарга кирәк һәм киләчәккә ниятләрне сөйләшергә, киңәшергә бер уртак табында. Шуңа күрә язучылар да сусагандыр, чыгыш ясарга. Бүген бит әле әдәби иҗат кына түгел, дөнья хәлләре дә, язучыларның һәрвакыт үзләренең фикерләре бар. Без укучылар белән имтихан юатмаска тырышабыз. Без гел очрашуда, гел юлда, Татарстанда гына түгел, татарлар тупланып яшәгән бүтән төбәкләрдә дә. Җыелыш барышында фән галимнәре әдәби жанрлар буенча докладлар белән чыгыш ясадылар. Шулай ук язучылар, шагыйрьләр Татарстан язучылар берлеге эшчәнлегенә, бүгенге көндәге гомуми иҗатка, балалар әдәбияты һәм әдәби тәнкыйтькә бәя бирделәр. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студия кунагы сәнгать белгече Кокын Тутты дип исемләнгән яңа тарихи мәдәни үзәге җитәкчесе Рәмзия Кашапова.
Ә мин Шулпан Әмири бүгенге сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.